Күгәрсен авыл биләмәһенә бүгенге көндә Кыдылташ авылы менән бергә алганда 8 авыл карай. Биләмә төрле милләттәргә лә бай. Бында күпләп башкорттар, татарлар һәм сываштар яшәй. Совет көне йола буенча Үрге Мөрсәләй авылы мәдәният усагы янында башланып китте. Осрашуга килгән авыл халкы район хакимияте башлыгы менән киләсәк көндәр, яңа закондар, халык булмышы хакында һүз алыштылар. Урындагы авыл биләмәһе советы депутаты Азамат Котлыгилдин Гайса Инбаевка төзекләндерелгән юлдар өчен рәхмәт сүзләрен yetkirdi. Иң беренчедән сезгә юл өчен рәхмәт. Үзегездә тордыгыз, юлды эшләрегез бит инде менә былтыргы безнең наказда. Әйбәт прямо Басмахан инде главное. Ешел булган. Анда тагын бер турба кирәк ине ул дөресен әйткәндә. Кирәк. Если вдруг басса, анда 2 ердән хусыкка җирдә берега укрепление эшләр кирәк безгә. Артабанғы юлыбыз күрше Сирбай авылына алып килә. Урындагы китапхана, мәдәният усактары яхшы хәлдә дип әйтеп булмай, ремонт эшләре кирәк. Сирбай мәктәбе бинаһы тәү карашка яхшы торышта. Эстә йылы урында бәдрәф, кул юу урындары эшләнгән. Уку йортында бүгенге көндә 60 укучы белем ала. Ютыбылак авылында сырашуга апарык халык йыелган ине. Һораудар күп, авылга газ кирәк. Мыракка йөрер өчен автобус маршрутын индерү кирәкле. Электр утыла насар яна тидер. Һәр һорауга анык явап кайтарырга тырыштылар. Ләкин совет усырында туып үткән халыкка бүгенге бадар шарттары закондарын аңлатуы авыр. Күрше Семиречи утарына барабыз. Авылда клуб ФАП эшләп килә. Һораудар буенча авыл янына тукталыш кирәк. Электр уты түләү хезмәте буенча һүз чыкты. Түләү кагыйдәләре дөрес булмау аркылы олы кешенең сак электр утын кыркып китмәгәннәр. Гайса Инбаев бұл һораударда тиз арада хәл итәрбез дине. Газ үткәрү эшләренә килгәндә бұл юнәлештә боз кузгала башлаган. Бәлки киләһе елда утарга зәңгәр ягулык килеп тә итер дигән өметтә калабыз. Төп ултырыш Күгәрсен авылында. Тәү башлап совет көнендә катнашучылар балалар баксаһына һәм мәктәпкә инеп сыктылар. Әйтергә кирәк, киләһе ел Күгәрсен урта белем бирү мәктәбе үзенең 70 еллык юбилеен каршылаячак. Был турыда тулырак безнең эфирда киләсәктә сюжеттар шәлкем сыгасак. Халыкты кабул итү мәле урындагы авыл мәдәният йортында барды. Һораудар төрле юнәлештә: йөр алу, яшьләргә дәүләт ярдәме, пенсия күләме арттыру, һаулык хаклау өлкәһе һәм насар интернет селтәре. Дөйем ултырышта ел буена эшләнгән эшләр буенча отчеттар тыңланды, киләһе елдырга пландар корылды. Әйткәндәй, киләһе 2019 елда Күгәрсен авылында авыл көне байрамы узгару каралган.